14 февральдан 19-на кадар Ялтызай спорт әзірлігі үзәгендә күләмле шаңғы ярышлары бара. Ярышларга Россиянең 31 төбәгеннән 200-гә якын төрле уку йортларында белем алучы студентлар килгән. Спорт чарасының тантаналы ачылышында Россия шаңғы узышлары Федерациясы президенты Елена Вяльбе, Татарстан спорт министры урынбасары Халил Шайхетдинов һәм башка танылган спорт осталары катнашты. Район башлыгы барчасын сәламләп зур уңышлар теләде. Хороших выступлений, чтобы Заинская земля вам запомнилась только с хорошей стороны. Если Казань спортивная столица России, Заинск столица спортивная Закамская зона, и по многим видам спорта мы являемся лидерами. Мәртәбәле кунаклар үз чыгышларында Ялтызай үзәгендә спорт белән шөгыльләнү өчен менә дигән шартлар булуын билгеләп үттеләр. Очень приятно видеть такой широкий географии со всех регионов Российской Федерации. Созданы все необходимые условия. Разим Галеевич рассказывал, какой передовой спортивный регион. Но в первую очередь хотелось бы обратиться, конечно же, к нашим спортсменам, пожелать вам хороших, настоящих спортивных баталий. Несмотря ни на что, мы должны бегать, тренироваться и показывать свою силу. Ярышлар тәртибе буенча спортчылар төрле дистанцияләрдә классик һәм ирекле стильләрдә узыштылар. Шулай ук спринт кыска аралыкка, шаңгы эстафетасында ярышачаклар. Хатын-кызлар арасында классик стиль белән 5 чакрым арага узышуда Татарстан спортчысы Христина Мацокина алтын медальгә лаек булды. Шулай ук Татарстан егете Владислав Афанасьев классик стиль белән 10 километр дистанциядә 2нче урынны алды.